Каля галәйһи салату вәссәлам. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәлам әйтте: Бәшширил мәшаина фи зулами иләл мәсаҗиди бин нури тамми яумәл кыяма. Караңгыда мәчетләргә даими рәвештә йөрүчеләрне кыямәт көнендә булачак тулы яктылык белән шатландыр, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәлам. Караңгыда мәчеткә йөрүчеләрнең мәгънәсе, ягъни иртәнге намазга, фәҗр намазына һәм ахыр бишенче намазга, ястү намазына йөрүчеләр. Бу вакытта караңгы вакыт. Һәм шушы вакытта даими рәвештә, ягъни гел иртәнге һәм э, ястү намазына йөрүчеләрне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кыямәт көнендә булачак тулы тулы яктылык белән шатландыр диде. Кыямәт көнендә кешеләр бу утта мохтаҗ булачаклар. Башка хәдисләрдән укып, без сезнең белән өйрәндек, кыямәт көнендә кешенең Аллаһ субхана тәгалә кешегә аның гамәлләре сәбәпле, аның изге гамәлләре, яхшы гамәлләре сәбәпле, аңа нур бирәчәк, иманы сәбәпле. Һәм никадәр иманы, яхшы гамәлләре күбрәк булачак, күбрәк булса, шуның кадәр аның аннан бу кешедән нур, ут чыгачак. Һәм шушы аннан чыккан яктылык белән ул караңгы, кыямәт көндә караңгылыкта барачак. Һәм бу хәл булачак Сират күперен чыкканда. Хәтерлисезме? Сират күперен чыкканда. Һәм кешенең никадәр нуры күбрәк булса, ул шулкадәр юлны җиңел табып һәм шул Сират күперен чыкканда аңа җиңел булачак. Кыямәт көндә кәферләрнең, Аллаһка ышанмаучыларның, Аллаһны инкар итүчеләрнең утлары булмаячак. Һәм алар караңгылыкта калачаклар. Караңгылыкта калачаклар һәм юлны тапмаячаклар. Шуннан соң адашып, яктылык күреп, бу юл дип җәһәннәм утына төшәләр. Хәтерлисезме? Һәм иртәнге һәм ястү караңгыда, ягъни караңгыда иртәнге һәм ястү намазына баручылар, барыш, бар, даими рәвештә йөрүчеләрне, ягъни җәмәгать намазына, кыямәт көнендә Аллаһ шушы ут белән ут белән шатландырачак. Шушы ут белән шатландырачак. Шуңа күрә, шуңа күрә мәчеткә, җәмәгать намазына барырга тырышырга кирәк. Әгәр кешенең бармаска сәбәбе юк икән, сәбәбе юк икән, ә мәсәлән, авырмаса һәм башка сәбәп булмаса, шариатта кабул, кабул ителә торган сәбәп, ул гөнаһ ала. Чөнки аңа мәчеткә барырга, җәмәгать мәчетенә барырга, әгәр ул ерак тормый икән, аңа ваҗиб. Ваҗиб. Ул барырга тиеш. Иртәнге һәм ястү намазына йөрмәү бу кемнәрнең билгесе? Монафикларның. Монафикларның. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, монафиклар өчен, монафиклар өчен иң авыр намаз диде, иртәнге һәм ястү намазы. Иртәнге һәм ахыргы намаз. Шуңа күрә мәчеткә йөрергә тырышырга кирәк.